Азнакайда заманча реконструкция үткәргәннән соң яшьләр үзәге ачылды. Аны ачу тантанасында районыбызның егет кызлары, район башлыгы Марсель Зөфәр улы Шәйдуллин, Татарстанның яшьләр эшләре буенча министры Ринат Садыков һәм башка җитәкчеләребез катнашты. Янып торучы, бетмәс көч һәм энергияга ия яшьләребез, без сезне барыгызны да кайнар сәламлыйбыз. Күңелдән барлык Азнакай халкын тәбрик итәм, котлыйм сезне. Шундый яшьләр үзәге белән исеме дә бит аның Тау дигән исем, Чатыр Тау, һәр вакыт Тауга үскәннәргә язсын барыбызга да. Тиеш, патриотик рухта тәрбияләргә тиеш, үзебезне, Азнакаебызны, Татарстаныбызны, Рәсәебезне яратып, хөрмәт итеп, чын патриотлар булып үсәргә кирәк. Уверен, что азнакаевская молодежь приобрела новый свой второй дом, где она сможет проводить свое свободное время. Гости, наша молодежь, от лица коллектива молодежного центра и всей молодежи района, мы от всей души благодарим руководство республики, Министерство по делам молодежи, нашего района за наш новый молодежный центр. 71 елның 1 майына бу здание район культура йорты булып ачылган иде. Чынлап та культура учагы булды. Суыкта катсалар каттылар, җырласын җырладылар, бисен билделәр. Здесь очень сильно нравится то, что вы, получается, здесь открыли киберзал. Также много комнат, где можно как раз таки порисовать, можно что-то рукоделием заняться. Потом еще оборудовали, получается, классы тоже, кофейню открыли, потом спортзал также, и здесь стало теплее на самом деле. Яңа оборудованиелар бар, төрле әйбер белән шөгыльләнергә була. Как вы знаете, в Республике Татарстан действует программа по капитальному ремонту и реконструкции молодежных центров в городах и районах республики. И вот, наконец-то, эта программа дошла и до города Азнакаева. И сегодня мы замечательный многофункциональный молодежный центр открыли и для молодежи Азнакаевского района. Ин матур, ин яраткан урыннары булар аларның, һәм инде һәр вакыт алга барырга, һәр вакыт. Работаем по совершенно различным направлениям. Мы проводим и акции профилактические, мы проводим развлекательные мероприятия, мы проводим дискотеки, мы проводим утренники, мы проводим викторины. В общем, все, что угодно в любом направлении мой коллектив может устроить. Яңа материаллар кулланылды. Яңа төрле электричество, светильниклар бар, яңаша яңа технологиялар, вентиляция яңадан эшләнде. Бу бина суы